Питрәш районының Иске Шигали авылында хәзер күршеләр өр яңа ФАП ташлар ашачак. Беренче ярдәмне шушында алып була. Мондагы уңайлыкларны бүгін Фәрит Мөхәммәтшинга күрсәттеләр. Моңа кадәр авыл халкы Питрәшкә йөри торган була. Поздравляем вас, моторны эшләргә насыйп булсын. Сарьевода яшәүчеләргә исә баланы Питрәшкә бакчага йөртәсе юк. Гыйнварда ачылган бинага хәзер 220 бала йөри. Аны демография ил күләм проекты буенча төзегәннәр. Яслиларда анда үзләренең программалары бара, урта группаларда үзләренең шөгыльләнәләр, язалар, зуррак группаларда. Монда юл иминлеге классы да бар. Дәүләт советы рәисе мондый мөмкинлекне кулдан ычкындырмаска чакырды. Давайте порадуемся этому детишку, пожелаем доброго здоровья и благополучия. Балалар бакчаларында урын җитмәү Питрәш районында иң кискен торган мәсьәләләрнең берсе. Район буенча чиратта 3000 сабый чират көтә. Ике бакчаны быел Күйе һәм Богородский авылларында ачачаклар. Бүген район советы утырышында билгеләп үтелгәнчә, Питрәш көннән-көн үсә, төзелеш буенча алар республикада беренче эшлектә. Әмма үсешне тоткарлаучы сәбәпләр дә җитәрлек. Инженер челтәрләре нык тузган. Остро стоит проблема нехватки воды в таких населенных пунктах, как Пестрецы. Су җитмәү мәсьәләсе бар. Аеруча Питрәш, Күйе, Богородская, Шигали, Камыш авылларында. Мәсьәләне шишәр өчен Фәрит Хәйруллович республика бюджетыннан ярдәм итүне сорыйбыз. Нам надо это проанализировать практически по всем районам нашей республики и где-то какую-то программу в этой части делать. Но в 21 веке живем. Сусыз йортлар булырга тиеш түгелдер в конце концов. Фәрит Мөхәммәтшин Питрәштә эшсезләр саны артуында билгеләп үтте. Хәзер 4% халык бер кайда да эшләми. Наша задача повысить заработную плату. Разве мы можем запретить, если мы ему 10 тысяч платим, он на 12 тысяч записался безработным, перешел в этот фонд? Значит, мало платим. Проблеманы яңа эш урыннары хәл итәр иде. Моның өчен урта һәм кече эшмәкәрлекне үстерү мөһим. Андый проектлар хәзер карала. Алар гамәлгә кертелсә, 800 кеше эшле булачак. Узган ел авыл хуҗалыгы өлкәсендә Питрәш рейтингның 19-нчы баскычыннан 28-гә төшә. Сәбәбе лейкоз аркасында сыер башы 700-гә кимү. Совместно с управлением сельской хозяйства. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы тарафыннан юл картасы төзелде. Ел ахырына кадәр сыерлар санын арттырмакчы булабыз. Җир мәсьәләләре буенча тикшерү барышында 194 кагыйдә бозу очрагы ачыклана. Хезмәт хакы пандемия булуга карамастан 2%-ка арта. Аның каравы кыңгыр эшләр ешрак кылына башлаган. Узган ел Питрәш районында җиниятләр һәм урлау очраклары бермә-бер арта. Шул ук вакытта юл һәлакәтләре саны да бер дә кимими. Әйтик, узган ел нәкъ шушы юлларда гына 13 кешенең гомере өзелә. Район 2020 елны социаль-икътисади рейтингның 23-нче урынында тәмамлый. Моңа кадәр беренче унлыкка кергән Питрәшкә Фәрит Мөхәммәтшин күп эшләргә һәм республика программаларында катнашырга чакырды. Питрәш районыннан Руслан Сундинов, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.